Озанда сәгать 9. В эфире радиопрограмма «Радио Болгар». Болгар радиосы. Зарегистрированная Федеральной службой по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций. Запись о регистрации средства массовой информации. ЭЛ номер ФС 77 793 40 от 2 ноября 2020 года. Вещание осуществляется при поддержке Республиканского агентства по печати и массовым коммуникациям. Радиослушателям старше 12 лет. Топшыру 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Сәхнәдәш, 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 айгөл белән сәхнәдәш, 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 айгөл белән бергә. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Мин бик көтеп алам әлеге дүшәмбе кичен. Кар булса да, буран булса да, яңгыр булса да, нинди генә һава торышы булуга да карамастан, исән имин булсак, очрашулар насыйп булсын дип өметләнеп киләм. Аллага шөкер. Кар буран булгач, бүген бераз борчылган идем, дулкынланган идем, ни хәл килеп җитәрләр икән дип. Юк, алар да курыкмыйлар икән. Татарстанның атказанган артистлары Гөлсерин Абдуллина, Азат Абитов студиябездә кунакта бүген. Исәнмесез, матуркайлар? Хәерле кичләр, хәерле кичләр. Исәнмесез, Айгөл апа. Менә кар буран дибез әйме, менә кыш буе сукранабыз, кыш буе ачуланабыз. Сезгә ничексең? Нормальнымысың? Булай кышны яратасызмы? Бик яратабыз. Без икебез дә кышта Ишебездә. туган. Әйе, ишебездә. Кышта туганбыз. Онытты бугай бу. Әйе. Кем икәнлеген, әйме? Онтып җибәрдем. Эшебездә кыш көне тудык, шуңа күрә инде кар безнең русчада әйткәндә стихия. Бүген дә менә кар шундый матур ява, әйтерсең яңа ел әле җитмәгән, менә иртәгә генә җитә шикелле. Әйме? Әйе, менә бүген кар шундый матур ява. Юлда гына йөргән ва. Радио ишек алдындагы чыршы янында фото ясадыңмы? Видео Әйе, ясадыңмы? чыктым, видео ясадым, менә шушы нәк чыршы астына басып. Бик матур чыршы. Җырладыңмы? Ә? Җырладыңмы? Жырлап булма, жырлауны Монда менә бу җырлыйбыз. эфирда калсын дидем. Ай, Тегендә молодец. сөйләдем менә. Ай, афәрин. Гомумән, илһам дигәндә, мәсәлән, рәссамнар илһамны шулай ук табигать күренешләреннән алалар, әйме. Шулай ук инде композиторлар, җырчылар, алар һәрберсе ниндидер күренештән алалар. Кемдер табигать күренешеннән, кемдер матур сүздән, кемдер матур кешеләрдән. Менә сез әгәр дә рәссам булсагыз, быелгы кышны ничек итеп сүрәтләр идегез? Менә сүзләр белән әйтеп бирә аласызмы? Аеруча нәрсәгә басым ясар идегез? Нәрсәне күрсәтергә теләр идегез? Быелгы кышны. Быелгы кышны, әйе. Гомумән кыш дисәк тә булай. Быелгысы булсын, әйдә. Кар көрәү. Әйе, Так, крәктән башладык без, әйме? Әйе. Менә авыл баласы ни дисәң дә, аңа эш кирәк. Әйме, Гөлсерин? Әйе, минем күптән кар көрәгәнем юк, Айгөл апа, теге шуңа авылга. шулай ул. Еш Шуңа кайтмаганга син крәк ясыйсың килә. Юк, менә быел көрәдем мин, көрәдем. Билсездә кала яздым. Но, рәхәт инде бер үзенә күрә рәхәт вакыт. Ул бит узак түгел, берничә ай гына. Көрисең дә бетте. Мин дә банал, мин кар ясар идем. Зур кар имәсе ясар идем мин. Кар име. Чөнки кар күп булды бит бу елны. Аллага шөкер. Теге елны Кар булмады. бабай, әйме? Кар бабай, кар бабай да ясады мин бу ел. Күптән ясалмаган иде. Менә кар бабай һәм кырыенда кар иеме зур гына. Менә шулайрак булыр. Менә сезгә карыйм да мин, әйме, чынлап та менә бүгенге көндә кар күрмәгән балалар да бар. Әйтик, чит ил балалары гына түгел, үзебезнең дә кар белән уйный белмәгән балалар да бар. Хәтта, әйме. Әйе. Сез хәтерлисезме, бала чактагы менә шушы кышкы уеннарны ничек уйный идегез? Ой, өйгә кайтып кермидерик, Айгөл апа. Безнең менә Бияләйләр катканчы, Әйе, әйме. бияләйләр катканчы уйныйдырык. Менә безнең элек пәлтә киядерик бит инде, курткалар юк инде, Әйе. пәлтә инде. Ул пәлтәләр асылынып, менә аннан җуннарыннан бозлар катып бетәдерие. Менә шулар истә минем шона шуадырык. Безнең урамның башында бәләки генә таулы шишмә бар. Менә шуның шишмәнең тавында гел көнне төне шона шуадырык инде без. Минем ничек исемдә, без мәктәптән кайтканда, без үтәйдек мәчет кырыеннан һәм мәчет кырыенда күп кенә иттереп блоклар иелгән иде. Шушы блокка менә без сальто ясап карга сикерәек, менә шул минем исемдә. Аннан соң без ясыйдык инде, штаб ясыйдык бит инде, сез дә ясагандыр инде, име, карны казып кирип, ишендә, имеш яшисең инде. Әле бер көнне генә мине сүктең. Штаб Әйе. ясап
бер ала ясарга ярамый ди. Әйе, ишелеп төшәргә мөмкин. Менә ул вакытта уйланылмаган ул вакытта әйме. уйланылмаган, әйе. Куркынычсызлыгы турында да Әйе. уйлама. Ярар ни Әйе. балалар, Хәзер әти-әниләр дә кызы уйламаган. булгач уйлый ул Айгөл апа. Әйе, Гөлсер инде кызыгып тора иде. Бер тарихын сөйләдем дә, шулай булган дип. Аннан соң Сразу читләштем мин. әйе. Шулай. Уйнарга кирәк, ләкин карап кына. Шамасын белеп кенә. Шамасын белеп кенә. Әйе, һәм инде әти-әниләр күз астында. Миңа калса. Әйе. Менә шулай итеп бүген матур итеп кенә сөйләшеп утырабыз әле. Бала чакларында искә төшердек. Гомумән, һәркем үзенең үткәнен нигәдер еш искә төшерә. Киләчәге турында хыяллана, үткәнен искә төшерә. Ә бүген яшәргә оныта. Менә Кызганыч. бу сүзләргә ни дип әйтәсез? Сез гомумән бу хакта уйланасызмы? Сез яшьрәкләр әле. Шулай да уйланганыгыз бармы? Чынлап та шулаймы ул? Яшь вакытта да шулаймы ул? Менә мин бик урынлы сорау бу. Чөнки мин күптән түгел генә шуның турында уйлана башладым. Элек уйламый идем, дөрес. Хәзер менә уйланам, үткәнне инде кайтарып булмый, аны сагынып искә генә төшереп була. Киләчәген беркем дә белми. Яшәү бүген, һәм инде бүгенге көн ул бер көн генә түгел, булып чыга, ул бүгенге көн ул бөтен тормышың инде синең килеп чыга. Чөнки үткән дә юк, киләчәге дә юк, бүгенге көн генә бар. Хәзер бит Айгөл апа без көне төне ашыгабыз, каядыр. Вакыт җитми, көн җитми, инде кич җитә, иртә белән торасың, балаңны балалар бакчасына илтеп куясың да тизрәк эшләргә тотынасың, җитешәмме юкмы дип. Юк, җитешмибез. Менә киләчәктә менә шулай була, планлаштырасың, алай эшлим, булай эшлим. Менә мәсәлән шулык, алык, әйдә бүген шунарга дип әйтәсең, әйме? Юк, әйдә икенче атнага барабыз дип әйтәсең дә, бүген син шумасаң, син бит инде бүген ул рәхәтлене тоймыйсың, ә киләчәктә син ул рәхәтлекне тоясыңмы, юкмы, ансы билгесез. Менә шуның турында мин сөйләмәгәйнем, мен уйлый башлаган шуның турында. Беләсезме, чынлап та шулай, тормыш менә бүгенге көндә без әйтәбез, вакыт җитми, сәгать тиз йөгерә дип, сәгать тиз йөгерми, без акрын кыймыл дибез, без уйламыйбыз, без ашыгабыз, вакыттан алда ашыгабыз. Ә чынбарлыкта сәгать ул ничек йөргән, шулай йөридер бәлки. Бәлки чынлап та без генә ашыга торганбыздыр. Яш уйланам мин бу хакта. Шуңа күрә сорадым. Сез яшьләр ничегрәк уйлыйсыз икән дип, тамашачыларыбызга да. Уйланабыз. Инде җырлап кына йөрмибез әле, без дә уйлыйбыз тормыш турында дигез, әйме? Безнең студиябызда кунакта Татарстанның атказанган артистлары Гөлсерин Абдуллина, Азат Абитов. Инде җырларга килгәндә бүгенге көндә бик күп матур җырларыгызны Болгар радиосыннан ишетәбез, ишеттерәбез. Мин гомумән сезнең җырларыгызны бик яратып тыңлыйм. Быелгысы аеруча минем өчен актуаль. Карлар ява, кар турында җыр быел инде күпләр өчен шулайдыр. Менә быелгы концерт программасына ниндидер бер яңа темадагы берәр җыр керткәнегез булдымы? Уйладыгызмы? Берәр яңалык бирә аласызмы миңа әлеге минутта? Инде беренчедән рәхмәтләр әйтәсе килә Болгар радиосына, безне яңраткан өчен, безне тамашачылардан бәйләгән өчен, сиңа Айгөл апа зур рәхмәт, безне шулай зур бәйләгән өчен. Яңа җырларга килгәндә, яңа темаларга килгәндә, минем репертуарда менә килеп чыкты бик минем өчен яңа тема, чөнки элек мин җырлыйдым кызлар турында, мәхәббәт турында, оннан да өйләнгәч инде гаилә турында, кызыбыз турында җырладык. Менә бу тема үткән тормышта үткән көннәрнең төрле вакыйгалары турында җыр. Шатлыклы вакытлары да булганы, кайгылы вакытлары булганы. Менә шуның турында минем бер җырым бар. Аны концертта җырлыйм мин. Бик рәхәтләнеп Рамил Асхадуллин иҗат иткән. Минем өчен бик якын тема. Һәм миңа калса инде күп тамашачының да күңеленә ул якындыр дип уйлыйм. Менә тормыш турында ничә яшьтән җырлый башласаң, чынлап та ул урынлы дип саныйсыз. Ул бит инде менә яшь вакытта, хәтерлисеңме, Гөлсерин? Бала чакта өлкәннәр җырларын җырлый иделәр. Әйме, яшьләр, балалар, син дә шулай эшләгәнсеңдер. Азат, шулаймы? Әле мин хәтерлим, мин бит синсез тора алмам дигән Разил Валиев иҗат иткән җыр. Гашык булган мин аны телевизорда, мәктәптә укыганда, әни әйтте, бу бит әле сиңа бармый, сиңа бит әле 10 яшь дигән. Менә мин ул җырны барыбер үскәч җырладым. Үскәч кенә. Менә минем дә шундый җырым бар иде, менә мин син сөйләгәч искә төште. Марсель Вагизов җырлый иде. И Ходаем, саулык сырым синнән дигән җыры бар иде. Мин аны шулай ук җырлыйсым килгән иде, шунда миңа әти әйткән иде. Син әле иртәрәк бу җырны җырларга дип. Мәгънәсенә карата инде. Мин ул җырны әле дә бик яратам, ләкин әле дә иртәрәктер дип уйлыйм.
Димәк, әле сезнең яшьтә тормыш турында җырлар җырлау иртәрәк дип уйлыйсыз. Кайберсе менә әлеге җыр миңа калса минем өчен иртәрәк. Бүтән җырлар бәлки аны тыңлап карарга кирәк. Ул бит җырыннан тора. Кешесеннән дә тора, җырыннан да тора. Димәк, конкрет яше юк. Конкрет яшы юк, чөнки кемдер иртәрәк улыгая, кемдер соңрак улыгая, кемдер бәләкәй чактан ук уже олы кеше тормышын яши. Шуңа күрә кешесеннән тора. Юк, күңел белән яшь булып калый. Менә бер дә Иң мөһиме. улыгаясы килми. Менә минем иртә туган көн улыгаясы килми. Күңел яшь. Чынлапмы? Әйдәгез бер җыр бүләк итик шул хөрмәттән. Әйдәгез, Әйдә, әйдәгез. тамашачыларга да булсын, миңа да булсын әлеге бүләк җыр. Рәхмәт. İkimiz de sınavlardan sınadımı uzgan idik. Jidekleşip birge gitken üsmerler sıman idik. Yıllarda tıman indi, bulası bulgan indi. Birge kırgan al hıyallar, jillerge ungan indi. Yıllarda tıman indi, bulası bulgan indi. Birge kırgan al hıyallar, jillerde ungan indi. Бездәгел ал хыялларга күмелгән йөрәк идек. Хыялларны шул ал килеш сакларга кирәк иде. Юлларда тыман инде, буласы булган инде. Бергә корган ал хыяллар, җилләрдә уңган инде. Юлларда тыман инде, буласы булган инде. Birge Кырган ал хыяллар, җилләрдә уңган инде. Без монда бидрик. Бигез хәзер бернең мочауламый бит. Әйләнәсе бар. Яхшысы да бар иде, Yamanı da var idi. Budalagan язмышымда нәрсәдер булды инде. Юлларда тыман инде, буласы булган инде. Бергә кырган ал хыяллар, җилләрдә уңган инде. Юлларда тыман инде, буласы булган инде. Birge Кырган ал хыяллар, җилләрдә уңган инде. Бергә кырган ал хыяллар, җилләрдә уңган инде. Азат Әбедов, Гөлсерин Абдуллина, студиябызның кунаклары, без турдан тур эфирдә эшлибез. Дуслар, сез безне карый да аласыз, тыңлый да аласыз. Болгар радиосының ВКонтакте социаль челтәрендә рәсми төркемендә рәхим итегез, карау мөмкинлеге дә бар. Менә сезгә җырлаганда карап утырам, мин гел сукланам сезнең парга. Шундый мотор, шул кадәр тәңгәл килә. Кем доминант сезнең парда, иҗат өлкәсендә, җырда? Чөнки менә Азат Гөлсиринең күзләренә генә карый, Гөлсирин бронепоезд шикелле юлны күрсәтеп бара. Сусанин кебек. Бу сорау бүген икенче тапкыр яңгырый. Бүген безгә шалтыратканнар журналист интернеттан менә шул ук сорауны бирде. Сезнең дуэтта кем өстенлек кем решает дип әйтегез диме? Менә шундый сорау иде. Чынлап та, чөнки менә мин күрсәтәм, хәзер бит инде барыбер
кирип китәргә кирәк әйме моментларда. Җырлаганда әйе. борылышларына, тыкрыкларына кирип чыгарга кирәк әйме. Мин карыйм Гөлсерин монда доминант кебек. Беләсең, Айгөл апа, минем ул безнең дуэтта гына түгел, любой кеше җырлаганда да мин көч биреп утырам аңа. Минем менә теге инде танышлар, дуслар инде беләләр. Уже мин бренди мәҗлестә утырганда дагы бер кеше җырлый икән, мин уже блайтып алып алам инде. Көч бирәм мин аңа. Менә монда дагы шундый ук нәрсә генәдер инде ул. Юк, мин әйтәсем килә, дуэтта бер кеше һәр хәлдә подстраиваться ителергә тиеш, урысча әйткәндә. Ияреп бара, Ияреп барырга тиеш. Әгәр дә икебез дә ияреп барсак, яисә инде икебез дә син әйтмешле доминант Арттырып булсак, җырласак. ул дуэт килеп чыкмаячак. Мин беләм шундый җырчылар, инде минем таныш җырчылар арасында теге исемнәр әйтеп сөйләмим. Кемнәр дуэтта җырлый белмиләр. Алар үзләре аны аңлый, үзләре әйтә аны. Без дуэтта җырлый белмибез. Менә шундый нәрсә. Бөтен кешегә дә бирелмәгән дуэтта җырлау. Дуэтта җырлаганда тоңларга кирәк үзеңнең напарницаңны. Бу очрактан Гөлсерин син әйтмешле ул инде бара шул әйттереп, әйме? Мин урысча әйткәндә стараюсь подстраиваться. Кирип китергә дигән җирләрдә. Ну, без икебез дә тигезләп барабыздыр, Азат. Үзебезчә матур итеп әйтте Азат. Һәм чынлап ул беләсеңме, бер-береңгә ярдәм итү һәм ул бит инде төрле, мәсәлән, ул җырда гына түгел, ул алып барганда да шулай сәхнәгә ике алып баручы чыга, дуэтта эшлиләр икән. Билгеле, анда кемдер кемнеңдер күзенә карый, укый, ишетә. Хәтта сүз белән әйтмәсә дә, ул аны ишетә белә. Без бер-беребезнең күзгә карап аңларга тырышабыз. Бу җырда бер җирдә Гөлсерин дөрес китмәде. Мин бер-ике җирдә дөрес китмәдем. Аны тамашачы аңламый әлбәттә. Ләкин без аны аңлыйбыз. Кемнең дәгъва Азат тукта, кемнең дәгъвалар күбрәк булачак, сиңа күбрәк әйтә торгандыр иде. Син тегеләренә күз йомасыңдыр, кирип китмәгән җирләренә Гөлсериннең. Гафу итегез, дәгъва нәрсә була? Претензия. Кемгә күбрәкме? Азат күбрәк әйтәдер. Минме? Юк, ни буенча? Шундый иде хәзер Азатның карашы. Юк, монда ничек вокал буенча Гөлсерин күбрәк миңа әйтә. Менә җырны җырлаганда бит, мәсәлән, безнең менә сөйләшеп куябыз алдан. Җырлый. Менә монда шулай эшлибез, монда тегеләй эшлибез. Ул вакытта Биюдер инде. Гөлсерин күп вакытта импровизациягә китергә мөмкин. Ул бик хисле мин. Ул онытырга мөмкин. Мәсәлән, да шул бию булсын, мәсәлән, ниме? Или мәсәлән, икебез дә бер җирдә җырлаганда, мәсәлән, ул үзенең мелизматикасын тыгып куярга мөмкин. Хәтта алай булырга тиеш түгел. Менә андый вакытта мин претензия белдерәм. Ул комачаулыймы? Ул комачауламый ул. Ул сбивает. Сбивать та әйтми. Ул урысча әйткәндә перфекционизм буламы соң? Перфекционизм. Азатның правила ничек була әле ул? Кагыйдәләрен боза. Ул дөрес барга тиеш минемчә. Синең күз аллауың буенча. Мин күз аллауым буенча. Ул тамашачыны сизмәскә дә мөмкин инде. Минем эшендә тормалы инде. Шундый нюанслары бар, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, беләсезме? Без бүген нинди кызыклы моментларын ачып утырабыз. Без теге сәхнә арты дип сөйлибез бит әле, әйме? Нәкъ менә шул сәхнә артының бик кызыклы, бик матур нюансларын ачып утырабыз, әгәр дә аңласагыз, дуслар. Бик күп язалар, дуслар, мин кунакларга дип язылган хәбәрләрегезне күрәм. Но минем сорауларым күп әле, аларны тәмамлаганнан соң. Билгеле, менә мин хәзер тапшыру башыннан бирле юкка гына бирмим мондый сораулар, чөнки концерт программасы төзи башлаганда, ул бит һәр нәрсә исәпкә алына, әйме? Һәрбер әйбер, һәрбер нечкәлек исәпкә алынырга тиеш. Ул бит әле катнаш концертларда игътибар итмисең аңа, сездә. Анда режиссер бар, әйме? Анда инде ниндидер андый нечкәлекләр булмый. Һәрбер җырчы килә, үзенең партиясын эшли, китә. Тулайым концертта ул 2 сәгать ярым, 3 сәгать. Онда барысы да син уйлаганча, син әйткәнчә, син теге по полочкам язганча әйме булырга тиеш. Менә кайсы очракны сайларга бирсәләр, мәсәлән, сезгә бирәләр бит, сайлау мөмкинлеге. Кайсы очракны сайлар идегез сез? Шәхси концерт белән эшләүме? Билгеле катлаулы. Әллә инде катнаш концертлар белән җиңел генә, рәхәт генә тамашачылардан алкышларны җыеп әзергә килеп, менә шулай матур гына итеп җырлап китенеме? Юк, әлбәттә шәхси концерт. Әлбәттә шәхси концерт. Катлаулы, Азат. Ул катлаулы, ул әзерләнгәндә катлаулы. Концертны әзерләгәндә катлаулы. Менә бүгенге көндә без әзерләнәбез концертларга, менә ул катлаулы. Ләкин концерт вакытында, әгәр дә без менә күп нәрсә бит тамашачыдан тора. Әгәр тамашачыдан җылылыкны без сизсәк, шушы энергияне, бөтен катлаулык алар онытыла.
концертта теге син уйлаган әйберләр килеп чыкмаса да, тамашачы аны бик әйбәт кабул Кабул итсә, Күтәреп алса, әйме? күтәреп алса, алар да онытыла. Бер нәрсә дә уже мөһим түгел. Иң мөһиме менә шул концерт, ул концерт әйбәт үтсә, бер нәрсә мөһим түгел. Мен калса сезне тамашачылар шул кадәр нык яратып киләләр, хәтта хейтерларыгыз да килә бугай сезнең концертларыгызга, әйме? Әйе, менә бу юлысы минем хәйтеримдә килергә тиеш, мин аны бик көтәм. Ул миңа үзе язды. Тамашачы дигәннән, чынлап та күп әйбер тамашачыдан тора. Менә Әйе. мәҗлесләрдә дә әйтәләр бит, алып баручыдан тормый, монда мәҗлеснең матур үтүе тамашачыдан тора. Әгәр дә тамашачы сине күрергә килгән икән, ул сине нәрсәдә өмет итеп килгән икән, аның өметләре акланган икән, сиңа дәррәү алкышлый, әйме? Әйе. Ул сиңа уңай эмоцияләр белән, уңай фикерләр белән яратып килә икән, яраткан кешедә кимчелекләр күрмисең. Шулай концерт тамашада да Шулай. бернинди кимчелек күрмисең. Син аны ничек бар шулай кабул итәсең? Ул нюансларны сез үзегез генә беләсез. Әйе. Менә сез бит инде быел беренче концерт кына куймыйсыз. Күп концертлар. Ничә концерт куйдыгыз? Буның шәхси концертларыгыз. Быел без беренче тапкыр куябыз, тулысынча үзебез әзерләгән концерт, үзебез оештырган концерт. Без элек куйган концертлар, Мөстәкыйль инде бунысы. әйе, мөстәкыйль. әйе. Без куйган концертлар ул Вагаф фонды кысаларында иде. Вагаф фонды аны әзерләде. Рифат Ахметович күп кешеләрен куя иде. Оның өчен рәхмәт аларга. Менә анда без килеп җырлый идек. Безнең эш иде җыр. Сценарий бирәләр, без аларны ятлыйдырык. Әйе. Без репетицияларда шуларны өйрәнеп, Әйе. концертка барып җырлыйдырык. Әйе. Менә әзерли торган өлешләрен без аларны күрмәйдек хәтта. Шуңа күрә менә Чын зурларча концерт куясыз сез хәзер. әйе, әни кешеләр шикелле. Әйе. Бөтен Бик үз катлаулы. кулыгызга алып, Әйе, әйе. чынлап та катлаулы. Менә концерт нәрсәдән башлана? Гомумән концерт программасын төзү нәрсәдән башлана? Әйтегез әле. Репертуар туплаудан гына түгел бит инде. Юк. Юк. Иң беренче чиратта миңа калса, ул концертта син нәрсә күрсәтәсең килә, нәрсә әйтәсең килә, менә шулардан башланадыр. Шулардан килә анары өстә-өстенә теге уйлар, идеялар, нәрсә ясаргасын. Менә бу концертка килгәндә инде без Гөлсирин белән күптән уйлап та килгәнбездер инде. Үзебезнең менә җырлар күп тупланды, Аллага шөкер. Димә, шушы җырларның һәрбер җырның үзенең тарихы бар. Һәм ул тарихның безгә кагылышы бар. Менә шушы тарих һәм кагылышлар безгә кагылышлы әйберләрне без концертта менә сөйлибез. Шуның турында инде күптән сөйлисе килгән иде. Әйе. Бу концерт безнең үзебезнең ичке күңелебездәге халәтебезне чыгарып күрсәтә торган концерт. Килеп рәхәтләнеп ял итә торган менә шундый. Була инде. Әйе. Менә мин беләсезме, юкка гына чакырмыйм бит инде сезне. Юкка гына мен бу сораулар да бирмим, әйме? Күз аллап утырам. Мин безнең тамашачыларга да шундый мөмкинлек булсын өчен. Бәлки барып карау теләге туар тыңлаучыларның. Әнигә соң әле юк, Гөлсерин белән Азат. Әйе. Бүген үзләренең матур җырлары белән бәлки үзләре өчен яңа тамашачылар ачырлар, әйме? Амин, Яңа тамашачылар амин. барлыкка килер. Бәлки моңарчы бәяләп бетермәгән булган булсалар, алар бүген бәлки бөтенләй башка яктан ачырлар сезне. Яңа җырларыгызны ишетеп шул җырга гашыйк булып та килергә мөмкиннәр. Менә шуңа күрә әйдәгез бүген иң матур җырларны бүләк итик әле. Чиратагы җырыгыз нинди булыр? Иң матур җыры булыр. Әйдә киттек. Иң Рәхим. матур җыры. Миңа калса инде күп кеше яратып өлгергән җыр, ул инде безнең репертуарда, ләкин безнең җыр түгел. Ул инде ретро җыр дисәк тә була. Ой, Агилә мин апаны син дә яратам. яратасың, Әйдәгез әйе. киттек. Бик актуаль җыр. Рәхим итегез. Әйдәгез киттек. Бүгенге көнгә актуаль. Тагын бер ел иңләп узды, язмышым ураманарын, кайгыларны адаштыра, яңа ел бураннары, яңа ел бураннары, ява карлар, яңа карлар, яңа елның кары ява, кар өстенде ушак булып, яшелек ялларым яна. Ява карлар, яңа карлар, яңа елның кары ява, кар өстенде ушак булып,
яшелек елларым яна. Тағы бір ел шаулап узды, туздырып аппақ қарыны, ақ қар болып ойнап ұша, яңа ел шатлықлары, яңа ел шатлықлары. Яңа қарлар, яңа қарлар, яңа елінің қары яуы, қар үстіне ұшақ болып, яшілік елларым яна. Яңа қарлар, яңа қарлар, яңа елінің қары яуы, қар үстіне ұшақ болып, яшілік елларым яна. Ақлы болып жаныға ине, яңа ел бұлытлары, яңа ел бұлытлары, яңа қарлар, яңа қарлар, яңа елінің қары яуы, қар үстінде ұшақ болып, яшілік елларым яна. Яңа қарлар, яңа қарлар, яңа елінің қары яуы, қар үстінде ұшақ болып, яшілік елларым яна. Қар үстінде ұшақ болып, яшілік елларым яна. Зур рахмат. Гүлсерин Абдуллина, Азат Абитов. Студиябызның кунаклары шул кадәр яратам әлеге җырны. Менә Рахмәт. хәзер тыңлаучыларыбыз камера әгәр дә күчсә, бәлки күрми дә калырлар. Киләгез әле, камера сезгә күчсен әле. Күземнән яшьләр килә әлеге җырны тыңлаганда. Чөнки чынлап та әлеге җырны мин бик яратып тыңлыйм. Белмим ни өчен, бәлки кыш аен яраткангадыр. Гәрчә мин җәйне күбрәк яратам кебек, бәлки кыш аенда тугангадыр. Ләкин менә ниндидер бер атмосферасы бар әлеге җырның. Чынлыкта да бар. Сезнең өчен менә җырның атмосферасы булуы шулай ук мөһим кебек. Миңа калса, җыр инде атмосфералы булып килә бугай ул җырчыга, шулай бит? Әллә җырчы үзе тудырамы әлеге атмосфераны? Беләсең, Айгөл апа, кайбер җырлар менә шундый инде башыннан ук туганда ук атмосфералы була, әйме? Җырчылар аны боята. Менә шул атмосфераны тоеп бирә ала икән, әлбәттә бу җыр тулысынча үзен күрсәтә ала инде, әйме? Әйе, мин әйтәсем килә, менә бу җырдагы шикелле атмосфера бөтен җырыбызда юк безнең, кызганычка каршы без аның өстендә эшлибез, һәм бу җыр өстендә без бик күп эшләдек һәм үзебез генә түгел. Иң беренче чиратта Венера хатымны Ганиева белән без аны бик озак өйрәндек. Аңа зур рәхмәт. Вокализларын өйрәтте ул безгә. Көчле. Максут Юлдашев безгә ярдәм итте, шулай ук икенче тавышларны ясарга. Бу без аны җырлаганда без әле сәнгать университетында укыйдык. Шуңа күрә дә менә бу җыр безнең өчен шулай бик якын, бик яратып без аны башкарабыз.
Бик матур җыр, безнең тыңлаучыларыбыз да шулкадәр яратып тыңлыйлар бүген җырларыгызны. Инде тыңлаучыларыбызның фикерләрен укыйм әле. Илгиз язган кыш бабай килгән аппактың киңен көтәр. Кем генә чыгар дип идән дәвам итә аласызмы? Чыксаң, шиметә, битне ишетә. Менә шул аның беттен ишетә. Сөйләмәдегезме әлеге шигырьне? Кара битне шиметә дигән истә калганы юк. Хәзер Сулуга сөйләтәбез. Сулу белә торгандыр әлеге шигырьне. Киттек алга таба Вәсилә Мусина язгышлар телим сезгә, хөрмәтле кунаклар. Шулай ук Кәримә исемле тыңлаучыбыз хәерле кич Болгар радиосы, Айгөл һәм хөрмәтле кунаклар матур смайликлар җибәргән безгә. Һәм Кәримә шул ук тыңлаучыбыз Гөлсерин Азат иҗат чишмәгез бер кайчанда саекмасын, матур яңа җырлар сездән көтеп калабыз дигән. Рәхмәт. Сәгыйть Әхмәҗанов бик яраткан сезнең җырыгызны шәп дип язып җибәргән. Һәм шулай ук инде Гөлсияр Закирова бик зур рәхмәт. Шундый матур җыр бүләк иткәннәре өчен. Супер, искиткеч дуэт, уңышлар сезгә. Һәм урамда инде матур парлар, бик матур, яратам да инде матур парлар, бик матур тәртипле парлар, уңышлар сезгә дип. Зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Теләгән. зур. Киттек малга таба, тагын берничәсен укыйм. Айгөл, кунакларың бик матур парлар, мин аларның җырларын бик яратып тыңлыйм. Кызлары да бик акыллы кебек күренә, диванда бик матур гына утырып тора. Кунак дусларга Гөлсерин белән Азатка бәхетле гаилә булып, нәни кызларын тигез канатта үстереп, кызларының игелеген күреп яшәргә Ходай Тәгаләбез насыйплар итсен. Сәлам белән балык бистәсеннән килеп иреште әлеге Амин, зур хәбәр. рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. Гөлсерин белән Азат бигрәк пар килгәннәр. Азат мөлаем, Гөлсерин бар бик күршәгә кебек. Үзе кечкенә, үзе чибәр. Тигез гомер итегез, яраткан җимешегезне исән сау үстерегез. Алдагы көндә дә парлы гомерләр сезгә дип яза Әлфия исемле Рәхмәт, тыңлаучыбыз. Әлфия апа. Әлфия ханымдырмы, ападырмы, белмим. Ну, шулай да рәхмәт, мине дә кутлаган әле. Рәхмәт, бик зур. Менә бүгенге көндә бик күп концертлар, бик күп җырлар, әйме, Болгар радиосында да элек мин хәзер еш кына уйлап утырам, сез радиога килгән чакта булды микән аның кадәр җыр, белмим. Гөлсерин, син хәтерлисең, яшь вакытта безнең арткы якта стена тора иде. Шул стенада дисклар, шуннан тагын ниләр була иде әле? Афиша, Кассеталар тора иде, әйме. Аннан соң дисклар китте, мини дисклар китте, әйме. Менә хәзер ничек уйлыйсың, бүгенге көндә, әйме, ни кадәр җыр. Күзәл әле дә ярый безнең мөмкинлекләр бар, теге онлайн интернет мөмкинлекләре, әйме. Әгәр дә шул җырлар бүгенге көндә Татар эстрадасында булган җырлар барысы да дискларда, мини дискларда, флешкаларда булса, ничек эшләр иде икән бу радио? Мин гел уйлыйм аны. Билгеле заман хәзер алга бара. Безнең бер генә стена түгел, монда 4 яклап стена тулган булыр иде, миңа калса, әйме. Әйе, шулай гел апа, менә без хәзер бик җайлы гына бит. Алиса Айдамыны куй, тегене куй дип кенә тыңлыйбыз бит. Әйе. Рәхәтләнеп, әле кайбер чакта радионы ачып җибәрәсең, көне буена, ой, анда 100дән артык җыр тыңлыйсың. Чынлап та җырлар бик күп яңгырый, һәм инде сайлау мөмкинлеге дә шактый. Җырчылар да күп, Әйе. матур тавышлар да күп. Шунда югалып калмаска да кирәк бит әле, Гөлсерин. Менә шул шаукым, шул дулкында югалып калмаса кирәк. Менә билгеле, хатын-кыз өчен бу бераз катлаулырак. Билгеле, бала, декрет ялы бар, әйме, ират өчен җиңелрәк дип уйлыйсыңмы син үзеңдә, юкмы? Дөрес әйтәсез, бик дөрес әйтәсез. Менә безнең гаиләдә хейтерларга күчим әле. Безнең гаиләдә менә безнең хейтерлар ул миндә, Азатта нигәдер юк. Менә сиңәме? Әйе, нишләптер юк инде ул. Бәлки Гөлсерин, сине яратып бетермиләрме булып чыгамысың инде? Әллә синең киресенчә идеаль, камил булуыңны телиләр микән алар? белмим, менә мин тегеләй дә уйлап карыйм, булай да уйлап карыйм. Яхшыга булсын дип кенә юрыйм инде. Гайгөл апа, чөнки бик күп төрле сүзләрдә килә, бик үк күңелгә ярап бетмәгәннәре дә. Минем, Аллага шөкер, ирем Азатым мине сундырып тора. Тиз кызасың инде син. Әйе, бик эмоциональный инде мин, бик тиз кызам да, суытучым бар. Иҗат кешесе, аның бит әле күңеле бәлдер савыт кебек, аңа сак кына кагылырга кирәк. Һәм минем еш кына әйтә торган сүзем бар. Әгәр дә кеше шул елны үтмәгән икән, шул юл аша узмаган икән, ул сиңа әйтергә аның бер нинди дә хакы юк ул кешенең. Һәм әгәр дә ул синең кебек җырлый белмәсә, әз генә булса да, берәр концерт булса да куеп карамаган булса, бер нинди дә хакы юк дип уйлыйм. Әгәр дә кешенең Хакы булмаса да барыбер бит сөйлиләр инде.
артист кеше син түзергә тиеш дип әйтәләр бит инде. Сынган чаклар Әйе. буламы? Булгалады инде булгалады. Ялыймы әйт әле, Азат. Ялыймы менә шул ниндидер Элек елаганы булды. Элек жылы иде. Хәзер инде иратып бетердем буга инде игътибар итмәскә. Менә ул сүзләргә игътибар итә башласаң һәрберсенә. Дөньяда бит инде миллиардлаган кеше, татарлар миллионлаган кеше, име? Һәрберсенең сүзенә игътибар итеп барсаң, инде точно сонасың. Син Юк, алай шуңа да дип әйтмә карамастан, әле. карагыз әле, мин нәрсә әйтәсем килә, шуңа да карамастан, һәркем үз юлы белән бара. Әлбәттә. Һәркемнең үз алдына куйган максатлары бар. Бүгенге көндә билгеле, сез күз өстендәге каш кебек, сезгә игътибар күп. Ләкин шуңа да карамастан, үзегездә сынмас өчен көч табырга язсын дип әйтәм. Бүгенге көндә мин беләм, концерт программаларын эшләү бер генә дә җиңел түгел. Җиңел түгел шул мәсьәләдә репертуарны булдырырга, беренчедән, икенчедән техник мөмкинлекләр, техник җиһазлар, әйме. Аннан соң шул ук концерт белән районнарга чыгып китәргә, төркем тупларга. Шул ук вакытта җырларны тамашачыга җиткерергә өчен радиоларга билгеле раскрутка дип әйтәбез инде, ротацияләргә бирергә, яңгыратырга, еш яңгыратырга. Концерт программасын төзер өчен сценарист кирәк, әйме. Режиссер кирәк. Режиссер кирәк. Һәм менә сездә ничек бара әзерлек һәм гомумән кемнең өстендә җаваплылык күбрәк? Азатныкындадыр инде. Чөнки бу бит әле менә мәсәлән мин үзем образларны, җырларны, менә шундый бизәкләрне мин караучы. Бөтен нигезен Азат алып бара инде. Теге кайбер чакта хатын кыз кырыгарак китергә тиеш дип әйтәләр бит әле. Мин дәген әзрәккә юл куям. Мәйтәм, Азат эшләсен әле. Рәхмәт аның өчен, матурым, зур рәхмәт. Алла миңа матурым диде. Матур бит син. Ул теге минем өстендә генә түгел, мин башлыйм аны. Мин эшли башлыйм, ләкин дә менә без гаилә белән концертларга чыгуның шунысы рәхәт. Без һәрбер нәрсәне, һәрбер теге мөһим решениене без уртага салып, сөйләшеп чыгара алабыз. Әгәр дә үзеңә генә калса, ул бик кыен. Авыр. Бик кыен, ул менә өстеңдә тора, менә нәрсә эшләргә кирәк дип язалар, шалтыраталар. Ә син ул вакытта белмисең эшләргә. Чөнки син менә булай эшләсәң, синең аннан алдагы көннәрдә бер төрле була, мәсәлән, бик үк яхшы булмаска мөмкин. Әгәр икенче төрле сайласаң, решение икенче төрле булса, синең икенче төрле булырга мөмкин. Ике начар әйбердән кайсын сайларга белмисең, менә шундый вакытлар була. Ул вакытта инде без Гөлсинем белән утырып, озак кына уйлашып, Тагын киңәшләшә торган кешеләрегез бармы? Аллага шөкер, әйе, бар. Ул беренчедән безнең әтиәниләр. Без алардан һәр вакыт сорыйбыз. Аннан соң инде без истә тотабыз Вагаф фондында эшләгәнне. Безне анда күпкә өйрәттеләр, Рифат Әхмәевич күпкә өйрәтте безне, без шуларны истә тотабыз. Шулай ук Венера хатыннага без барабыз. Советлар Әйе, кирәк. ул безгә күп Киңәшләр киңәшләрен бирә, үзенең тавышларында теге тонуска китерә шул вакытта. Шуңа күрә Аллага шөкер киңәшләшергә. Дуслар да бар. Әйе, дуслар да бар, Аллага шөкер режиссерыбыз да бар, сценаристыбыз да бар, команда бар анда. Монда Аллага инде шөкер. әзер концерт җырлары бар, әйме, Юк, чыгышына китәргә, тамашачылар иң мөһиме концертка килсеннәр. Ул команданы бит әле табырга кирәк иде. Аны шәк. Тупларга кирәк, җыярга. Юк, монда тупланып беткән бит инде. Шул кадәр менә Ул без бит инде ышанып. октябрьдан бирле бит инде әзерләнәбез. Без инде шуннан бирле әзерләнәбез. Әле алайда аны вакыт җитми бит, Ойгөл апа. Әйе, ул концертны Алла бирсә куябыз, без аны ахырына чыгабыз. Ләкин концерт тамашачы булмаса, нинди генә матур концерт булсын да ул матур булмай. Ул сез февральдә буласы концертка, димәк, әзерләнәсез, башлагансыз октябрьдан, әйме? Әйе, октябрьдан бирле башланып әзерләнәбез. Шуңа күрә инде Сентябрьдән ук дип Ярты ел әйткәндә алды. җырлар көтәбез тамашачыларыбызны, чөнки әйткәнемчә, тамашачылар гына бизи концертларны. Чынлап та сүз дә юк. Менә миңа кызык инде хәзер кайсы районнарга барырга җөрьәт иттегез икәнсез. Миңа менә шунысы кызык. Чөнки тамашачылар сүз дә юк, алар көтеп торалар, әйме. Ләкин җырчылар авызыннан ишеткән бар шундый районнар, кая керү катлаулырак, кайда тамашачы таләпчәнрәк, менә аларын да исәпкә алдыгызмы? Әйе, без бит инде беренче тапкыр гына гастрольләргә чыкмыйбыз. Без менә 5 ел, 6 елда булгандыр инде. Элек без йөри идек гастрольләрдә, һәм инде шушы гастрольләрне истә тотып, инде без үзебезнең инде шәп үткән концертларны истә тотып барабыз инде Арчага, Балтачка, Лениногорскига, Нижнекамскига бик яратабыз. Шалды, әлбәттә.
безнең артистларның яраткан. Еме Мамадышка без Гөлсинең туган ягына барабыз. Нурлатка, Мишәрләребез янына. Шыгырданга әлбәттә Алла бирсә без барабыз, менә планлаштырабыз. Инде анда да планнар зур безнең. Аллага шөкер. Яшел үзән. Беләсезме, безне менә әлеге минутларда Иманым Камил Татарстанның менә сез санаган һәрбер районында тыңлыйлардыр. Һәм әле сез санамаган районнарында да тыңлый торганнардыр. Әйдәгез шуларга бер җыр бүләк итик, рәхим итегез. Әйдәгез, мөмкин булса, мин үзем җырлап китәм. Әйдә. Оршада, менә Оршага барабыз дип әйттем бит. Оршада туган җыр Артур Хафизов иҗат иткән Ике күгәрчен дигән җырны башкарып үтәсем килә. Рәхмәт. Kapağızda iken gülerşini bir süsüyen gülemsin Canımı beyler aklı sizlersin Berket kuşun ışık gilesin Kapağızda iki Күгәршеннәр аппак рәсем Бар күгәршен сыман гөреләшеп Яшисез эдер икәү күрәмесең Капкагызда ике күгәршен берсе сөя күрәмесең Җаның бәллән ахры сизгәнсең бәхет кышың очып киләсең Капкагызда ике күгәршен берсе сөя күрәмесең Җаның бәллән ахры сизгәнсең бәхет кышың очып киләсең Капкагызда ике күгәршен Танышырга теләп йөргәнсең Сине генә сөям, сине генә Яратам дип антлар биргәнсең Капкагызда ике күгәршен берсе сөя күрәмесең Җаның бәллән ахры сизгәнсең бәхет кышың очып киләсең Капкагызда ике күгәршен берсе сөя күрәмесең Җаның бәллән ахры сизгәнсең бәхет кышың очып киләсең Капкагызда ике күгәршен Тыныч кына көндә гөрләсен Бәхетсезлек монда йөрмәсен Урап үтсен бу йорт тирәсен Капкагызда ике күгәршен берсе сөя күрәмесең Җаның бәллән ахры сизгәнсең бәхет кышың очып киләсең Капкагызда ике күгәршен берсе сөя күрәмесең Җаның бәллән ахры сизгәнсең бәхет кышың очып киләсең Капкагызда ике күгәршен берсе сөя күрәмесең Җаның бәллән ахры сизгәнсең бәхет кышың очып киләсең Зур рәхмәт. Белсәң, Азаты Гөлсиринең ничек итеп җан атып синең өчен борчылып торган. Әйдә, хәзер без Гөлсирин өчен җан атып торыйк. Рәхмәт Гөлсирин Абдуллина чираттагы яңа җырларның берсе, ялгышмасам. Бу яңа җырлык түгел инде. Айгөл апа, без моны инде чыгарган идек интернет шәртәләренә. Телләрем әйләнми. Мин бу җырны бу елгы программага керттем. Чөнки минем бер хатирә, күңелгә тирән яратырга салган бер хатирәне ишеттем дәген, шуны сөйләп бу җырны без концертларда ишетергә булачак. Димәк, әле без җырын гына ишетәбез, хатирәсен концертка барып тыңларга кирәк булыр. Мин инде сценарийда укыганда җылап алдым. Белмим, концертта Юк, хәзер сөйләмә, әйдә җырла гына, рәхмәт.
Тырышып сабақ оқығаш, ғалим болып жетер бұл. Тырышып сабақ оқығаш, ғалим болып жетер бұл. Йоқла қызым, йом көзің, йом көзің йылдызым. Кештен ұйқым қалада, yılab öter gündüzün. Kişten uykum qalada, yılab öter gündüzün. Helli balli köylermin, hikayetler söylermin. Sina dilek dilermin, bəxtli bul diyermin. Sina dilek dilermin, bəxtli bul diyermin. Хисатым сен, қадірім сен, менің ерек бәғірім сен. Қуанышым, шаттылығым, тек сен менің сенсің сен. Қуанышым, шаттылығым, тек сен менің сенсің сен. Тек сен менің сенсің сен. Шундай матур башкару, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, изрәп кетип тыңлап утырам. Азат белән икәү шулай рәхәтләнеп тыңладык, әйме? Азатны шулай итеп тыңладык башта Гөлсерин белән. Тыңлаучыларыбыз нинди матур фикерләр язалар. Укыйм әле, әгәр дә сез каршы килмәсәгез. Бик матур парлар, бик матур җырлар. Һәм менә Аккырлар җырының язмасы кайда бар икән дип сорыйлар бездән. Бар инде ул. Бүтән җирдә бар. Ижмин вот санаториенда концертларын карадык. Бик матур җырлыйлар. Уңышлар аларга бик матур җырлыйлар ди Миләүшә Мустафина исемле Зур тыңлаучыбыз. рәхмәт, Миләүшә апа. Шунда кадәр бардыгызмы? Әйе. Яратабыз түбән камыны дидегез, чынлап та соякта бит улаймы? Әйе. Матур итеп җырлыйлар, матур җырлар кебек матур булсын гомерләре дә дип яза Илгиз исемле тыңлаучыбыз. Амин, Хәерле рәхмәт. кич, бик яратам сезне, рәхмәт иҗатыгызга. Дип яза Лилия Шакирова. Миләүшә яза, Гөлсерин язмаларга игътибар итмәгез, сез бик матур парлар, кеше сездән көлләшә торгандыр. Без сезне зато яратабыз ди. Рәхмәт. Һәм тагын шундый ук бер хәбәр бар. Гөлсерин кеше сүзенә карыйлар икән, кеше сүзенә карарга түгел, сезне карыйлар икән, димәк, сез безгә битараф түгелләр. Сезнең кебек булдыра алмаучылар гына сүзләшәләр, сезне яратучылар күбрәк ди буадан Әлфия апа. Рәхмәт, бик зур менә. Дуслар, беләсезме, моның кадәр килгән хәбәр юк иде. Мин менә бар хәбәрләр генә укыйм. Хәзер ачуланмасагыз ярыймы? Хәерле кичләр ди Лилия Бурганова. Бигрәк матур алып барасыз, бик матур җырлыйлар. Шул хәтле яратып карыйм, сәхнәдәш тапшырам, бик яратып карыйм. Гөлсерин Азат, сезгә иҗади уңышлар телим. Сәхнәдәштә икенче тапкыр карыйм. Рәхмәт ди Лилия Самарадан. Зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә бик зур. Самарада булганыгыз бармы? Әйе, әйе. Ә менә концерт белән барганыгыз бармы? Үзебезнең концерт белән Бардык.
Бардыкмы? Әйе, бардык. Ну, инде күптәннән булганыбыз. Күптән. Демәк, Самара Көттен. көтәсезме? Самарага, Флорида апага зур сәламнар җиткерәбез. Яхшы. Кәримә исемле көндәшләрен күп. Димәк, сәп җырчылар, матур парларсыз Гөлсеринде бик борчылып язалар. Синең турында Гөлсерин яклаучылар күбрәк карале. Аллага шөкер, Алланың рәхмәтләре. яссын. Азат, Гөлсерин бик яратам иҗатыгызны, бик матур парлар, җырларыгыз матур, мәгънәле, солоны тигезлектә карап үстергә ясын, яратам. Залларыгыз тулы, матур булсын. Амин. Амин, Гомерегез рәхмәт. бәхетле булсын. Тагын бер хәбәр, Сәгыйть исемле тыңлаучыбыз яза. Көнләшү һәм гайбәт бер туганнар. Җитәкләшеп гомер сөрәләр. Кемдер гайбәтеңне сатса, димәк, көнләшерлек эшен күрәләр. Караш матур язган, әйме? Шул менә. Килешми Бик матур мөмкин Сәгыйть түгел. абый. Зур рәхмәт. Бик яратам сезнең тавышыгызны, ди Гөлсерин. Матур мәгънәле җырларда башкарасыз. Шундый күп итеп язалар. Искиткеч матур җырлыйлар. Бик матур җырлыйлар. Рәхмәт. Зур рәхмәт сезгә, бик матур. Менә Фәрида апаның сорауы булайрак яңгырый. Хәерле кич Айгөлем, кунаклар, ди. Хәерле кич Фәрида апа. Исәнмесез. Азат бер интервьюда безне дуэт таныштырды. Кавышуга сәбәпче булды дигән идең. Кайсы дуэт ул һәм ул җырны ишетсәк иде. Киләчәктә уңышлар телим, аерым җырлар яздырасызмы, әллә дуэтка гына зур игътибар бирәсезме? Җавап бирдек инде, әйме? Әлеге җырлар белән? Әйе, без күбрәк дуэт белән күбрәк түгел, без дуэт белән дә җырлыйбыз, ләкин аерым да җырларга теләк безнең зур. Ләкин без җырлар сайлаганда бөтен җыр барып терәлә безнең дуэтка. Барыбер. Әйе, Барыбер дуэт әйе, җырлана. барыбер Нишләптер шулай ул. Әйе. Кавыштырган дуэт, менә кавыштырган дип әйтмәгәндер инде. Безнең Кавыштырган бит инде. иң беренче безне әлеге җырны, әлеге дуэтны җырлаганнан соң бу әлләнди язмыш турында сүз бара. Әйе. Шуннан соң безне тамашачылар Кавыштырды. кавыштыра башлады. Әйе. Тамашачы кавыштыра башлады. Әле без ул вакытта Әйе, ул йөрмәйдек. вакытта йөрмәйдек. Шуңа Мин күрә әле без ул алдама идек. вакытта Озатка гел кызлар эзләп йөридем әле. Шын Әйе. менә ансы. Әйе. Шын дөрес. Менә шулай концертларга килгәндә безгә һәрбер концерттан әйтәләр иде. Менә бергә йөреп китсәгез, бергә йөреп китсәгез дип әйтәләр иде. Аллага шөкер, бергә йөреп киттегез. Әйе, сүзләре амин вакытына туры килде. Чынлап та тамашачы сезнең өчен җан атып тора. Тамашачы сезне нык ярата һәм концертларга килгәч, концерт барышында да ул күренә. Алар сезнең өчен менә сезнең тамашагызны, сезнең иҗат җимешләрегезне күрергә дип киләләр бит. Билгеле, бүгенге көндә җырчылар бик күп. Концертлар эшләүдә бер генә дә җиңел түгел. Менә сезгә бары тик тамашачылар теләктәшлек белдереп, күп итеп залларыгызны тутырып килүен телим. Амин. Менә кайсы гына районда булсагыз да, менә әлеге минутларда әгәр дә безнең тыңлаучылар чынлап та ишетәләр икән, нигә соң әле юк? Менә тотасың да берәр кичне, Гөлсерин белән Азатның концерты буласы кич булса, буш булмаса да вакыт табасың да барып ял Әйе. итеп кайтасың. Әлбәттә Килегез килегез, әле. бер дә үкенмәсез. Безнең тамашачылар берсе дә үкенгәне юк әле. Мин Нинди күргәнем ул юк. сезнең тамашачы? Безнең тамашачылар алар барсы да татарча добрый ничек була ул? Яхшы Яхшы күңелле. фикерсез, яхшы күңелле кешеләр. Чөнки менә без концертларда теге концерттан соң да аралашканыбыз бар, теге фотосессия булганда да аралашабыз. Алар һәрберсе шундый хисле, алар Эчкерсез, шундый әйе, рәхәт. шундый күп матур сүзләр әйтәләр безнең күңелгә кереп. Шуңа күрә безнең тамашачылар иң әйбәтләре. Иң әйбәт тамашачылар алар белгән бездә. шикелле без аларны. Әйе. Менә чынлап та бүгендә шундый күп язалар, алар сизелә. Аларның менә чынлап та сезгә карата булган мәхәббәтләре. Чөнки бик күп язалар хәбәрләр, мин хәтта укып та бетерә алмыйм. Кайбер хәбәрләрне үзегез кереп укырсыз, Алла ВКонтакте бирсә карап ярар. баралар безне. Һәм инде бүгенге кич шул кадәр рәхәт. Менә Әйе. тагын 2 җыр башкарасы бар. Әйме, ничек тә шуның берсен башкарырга иде. Әйе. Әллә икесен дә җырлыйсызмы? Берсен башкарыйк инде. Әйдәгез. Әйдәгез, менә әле күптән түгел генә безнең репертуарга килеп эләкте. Менә без сөйләшкән идек инде теге. Әйе. Инде ретро җырлар дип сөйләшкән идек бит. Менә шундый җырларның берсе Сагит абый Гыбашевның репертуарыннан әлеге җыр без бик яратабыз әлеге җырны. Сүз Көе, көйне. Сания әйе. Әхмәтҗанова сүзләрне. Әйе. Аң җырда исеме дә бик кызыклы, әле күптән түгел социаль челтәргә чыкты. Матур җыр. Әйе, безнең эзләп табып Шулаймыны? Әйе. Матур җыр ул чынлап та Әйе, тыңлыйбыз. Әйе. Рәхим итегез. Сиңа багышлап шигырьләр яздым, сиңа атап
жырлар жырладым. Сиңа тәүге кат яратам дидем, син бит бәхетем дидем. Төшемдә, өнемдә, күңелемнең түрендә, иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Төшемдә, өнемдә, күңелемнең түрендә, иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Безгә тигеме ятларның күзе, безгә язмыш шулай язганыма. Безгә насыйп яр хәзер бүтәннәр, тик омтылмый үткәннәр. Төшемдә, өнемдә, күңелемнең түрендә, иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Сиңа багышлап шигырьләр язам, сиңа атап җырлар җырлыйм мин, сиңа җырымда яратам диям, сине җырымда сөям. Төшемдә, өнемдә, күңелемнең түрендә, иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Төшемдә, өнемдә, күңелемнең түрендә, иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Зур рәхмәт сезгә. Чынлап та менә шундый җырлар булаймы? Кайбер җырлар яшьлеккә алып кайтам. Менә мин яшьлеккә кайтам. Чөнки минем радиода эшли башлаган елларда мин бик яратып тыңлый торган, шул җырларда чыккан җыр. Зур рәхмәт сезгә. Мин рәхәтләнеп сезне тыңлап биеп утырдым, әгәр дә Рәхмәт, без дә рәхәтләндек. онлайн караучылар булса. Нәрсә, партияңны уныттыңмы? Сүзләрен уныттыңмы? Әйе, кушылырга икәнен оныттым. Яңа җыр бит. Шеметеп киттегел. Шеметеп кенә алырга тора Гөлсерин. Әфәрин, менә алкышлыйсым килә. Чынлап та бүген бик күңелле матур итеп утырабыз. Менә сезнең концертларга килгән тамашачылар да нәкъ шулай итеп утырсыннар. Һәм беләсезме, мин нәрсәгә игътибар иттем? Сез бик күп йөрисез икән бит. Теге без менә үзебезнең концертыбыз белән әле менә февраль аенда әзерләнәбез. Менә кара. Хәзер кая Ижмин вода яздылармы? Менә хәзер Әйе. Бәкер. Безнең тыңлаучыларыбыз, Әйе. алар сезне кайда йөргәнегезне белеп торалар. Бәкер шифаханәсендә Гөлсерин белән Азатның концертын күрдек. Бик матур җырладылар. Гөлсериннең энекәшенең җырлавы бик ошады. Әйе. Февральдән булам. Исән сау булыгыз, уңышлар сезгә ди. Зур рәхмәт. Һәм безнең концертта ул җырлаячак. Әйе. Кемнәрнең ишетәсе килә? Ага, менә монда хәзер реклама ясамыйбыз яме. Әйе. Без инде карап барабыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Мин бик яратам, бик сокланам сезгә. Һәм Гөл менә сезгә теләктәшлек итеп уңышлар гына әйтәсем килә. Һәр чакта да, һәр почмак сайын сезне уңыш елмаеп көтеп торсын, әйме? Йөргәндә абына йөрегез шуңа. Амин. Рәхмәт Амин. Айгөл апа. Айгөл апа, Матур бик зур сүзләрегезгә. рәхмәт сезгә. Сезнең белән гел рәхәт. Әйе, чын Каласыз күңелдән. гына мәллә тагын берәр сәгать утырабыз. Без рәхәтләнеп кенә. Әлли-бәлли вакыты җитте, билгеле, мин беләм, сулу кичкенәдән радио диванында менә шулай күңелле итеп, матур итеп үз шөгыльләре белән шөгыльләнеп утыра, тыңлаучыларыбыз да яздылар. Рәхмәт сезгә. Иҗатыгыз өчен билгеле, бүгенге көндә иҗатчыларга җиңел түгел. Ләкин шуңа да карамастан үзегездә көч табып, иҗатыгызга тугры булып, һәм Болгар радиосы белән дус менә шушындый иҗади хезмәттәшлектә калырга язсын. Киләсе очрашуларга кадәр дим, әле очрашулар булып торсын, яме. Амин, амин, шулай булсын. Болгар радиосына зур рәхмәт безнең менә шушы иң әйбәт тамашачылар белән очраштырып торганнар өчен һәм сезгә әлбәттә Айгөл апа зур рәхмәт. Якынлашып килүче туган көнегез белән Рәхмәт, Әйе. матурлар. Сиңа, ой, үләм. Сиңа име бәхетнең иң зурысын,
һәм үзең генә теләп йөргән теләкләрең чынга ашсын, яме. Амин, шулай булсын. Чынга ашкач сезгә шалтыратып әйтермен, дуслар. Һәрберебезнең дә теләкләре чынга ашсын. Һәрвакыттагыча студиядә мин Айгөл Хәйруллина эшләдем. Дүшәмбе 2 атна әлбәттә сәхнәдә күрешербез. 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Сәхнәдә, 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 Айгөл белән сәхнәдә.